Кала урамында гадәти күренеш. Күпчелек кеше атлаганда да кесә телефонуннан күзен алмый. Тиз интернетның киртәсез мөмкинлекләре безне шундый тоткынлыкка алды. Әлбәттә, әлеге техник алгарышның уңай яклары да бихисап. Әмма телефонга йөкләнгән кушымталар аша килүче хәбәрләр безне туры юлдан тайпылдырырга, имансыз калдырырга мөмкинлеге турында беләсезме? Бәхет хатлары дигән төшенчә белән күпчелек яхшы таныш. Компьютер, телефон һәм башка техник чаралар барлыкка килгәнче, аларны кулдан язып тараталар иде. Хәзер исә дуслар, туганнар бәхет хатларын телефондагы махсус кушымталар аша гына юллый. Бирәк тә күңелгә тигәне, менә соңгы көннәрдә дини бәйрәмнәр алдыннан, гомумән, башка көннәрдә дә дини мотивтагы хатлар килә башлады. Боларның күбесендә дөрес мәгълүмат түгел. Мәскәүдә яшәүче журналист Инҗе Ногманованың Интертат электрон газетасында телефонга килә торган бәхет хатлары, бәхеткәме, әллә шуп өстенә шүмәләме дигән язмасы дөнья күрде. Әлеге теманың җитдилеген аңлап, коллегабызга теләктәшлек күрсәтеп, аны тапшыруыбызда яктыртырга булдык. Чөнки әлеге хәбәрләрнең кайберләре чыннан да мөселман кешесен сагайта торган. Шундый матур сүзләр белән башлана. Иң матур сүзләр Аллаһ сүзләре. Иң матур китап, иң дөрес китап бу Коръән. Иң моңлы тавыш азан тавышы. Шулай бирәк матур икән карале дип кызыксынып укый башладым. Һәм мондый җөмлә, алдагы җөмлә. Әгәр дә шушы хәбәрне син алдагы 10 кешегә таратсаң, шылбырны үзмәсәң, 10 минуттан яхшы хәбәр алырсың. Әгәр дә таратмыйсың икән, Аллаһы Тәгаләнең ачуына ирешергә мөмкинсең дигән. Күрәсезме? Ничек кешегә яшерен рәвештә иңелекте кызыксындырып, аннары шушылай куркытып басым ясау. Коллегабыз язмасында мондый хәбәрләрне ябышкак хатлар дип атаган. Чыннан да, берәүнең дә бәхетсез буласы килми. Шуңа күрә күбебез мондый хәбәрләрне җибәрмичә түгел, ә җибәреп бәхетсез калуны хуп күрә. Инҗе Ногманова язганча, хатта әйтелгән күрсәтмәләрне төгәл үтәп торалар. Шылбырны өзмим дип, бөтен таныш белешне хатка күмәләр. Менә бу сыңын укып карагыз әле хәзер, менә бу гарәп сүзен бер дә укый алмадым. Күктеме, җист. Нисә дигән сүз ул? Алла белә бу хәрефләр генәдер. Әмма ләкин монда хәзрәт менә 10 кешегә җибәрергә сорый. 10 кешегә җибәргәннән соң 10 минуттан соң сиңа яхшы хәбәр киләчәк, җибәрмәсәң кайгы хәсрәт киләчәк дигән. Шушы хурафат аркасында без динсездә калырга мөмкин бе? Раббыбыз субхана ва тааля нурдан сакласын иде. Шуңа күрә менә шушы СМС дип әйтик, бу WhatsApp-танмы, башка шәртәлләрдән килә микән? Без аны икегә бүлик. Иң беренчедән, әлбәттә, ул салават әйтү, әлбәттә, ул дуга кылу, ул хәерле гамәл. Һәм күпме күбрәк без аны кылсак, ничек Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, садакатул җария, ягъни башкаларын өйрәтсәк тә, ул укыса безгә дә савабы була. Ләкин укымасаң, ләкин менә шу хатлы укырга кирәк, укымасаң гынахы була, кайгы килә, хәсрәт килә дигән әйбер әлбәттә ул гынахлы һәм шуны безгә килгән икән, без башка кешеләргә аны җибәрмик, үз туганнарыбызга дуаларын өйрәтик, итмәсәң, укымасаң, җибәрмәсәң, кайгы киләчәк дип шул сүзләрдән без куркыйк. Кайберләрендә аның дугасы дөрес, дөрес, мәсәлән, менә шул ук истигфар, анда фәлән миллион тапкыр истигфар әйтегез дигән. Аның истигфар, астагфируллах сүзләре, субханалла, тәсбих сүзләре дөрес, ләкин аларны ярамый кешегә тагырга ясалма ниндидер рәвештә. Мәсәлән, менә фәлән нә әйтергә кирәк. Әгәр дә Пәйгамбәребез әйткән икән, менә шуның хәтлек әйтегез дип, без аны әйтә алабыз. Әгәр дә без әйтә алабыз икән, мәсәлән, кеше көненә, мәсәлән, миллион мәртәбә анда әйтергә тиеш лә иләһә илләллаһ дип. Әйе. Әлбәттә, ул Пәйгамбәребез әйткән күп итеп әйтегез дигән. Ләкин менә шуның хәтлек дип әйтмәгән. Шуңа күрә сахабәләр көчтән килгәнчә әйткәннәр, галимнәр көчтән килгәнчә шушы зикерләрне әйткәннәр, ләкин ул инде менә кешеләрдән сез фәлән кадәр әйтегез, төгән кадәр әйтегез дип әйтү ул дөрес түгел. Бигрәк тә сез әйткән менә әйтмәсәң, сиңа шундый хәсрәт була, менә берәү бу хатны таратмаган, аңа шул хәтлек булган, болай дип әйтү ул бөтенләй гынах.
Чөнки кешене күңеленә шомлык кертү, кешене шикләндерү, кеше бит шуңа шикләнеп тотына таратырга шуны, тегеләр тагын тараталар. Исламны махсус уку йортында өйрәнгән, Коръәнне һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хадисләрен яхшы белгән хәзрәтләрнең бу хатлардагы янауларга җавабы бер. Тәкъдир Аллаһыдан гына. Ниндидер билгесез хәбәрне башка кеше белән уртаклашу язмышыбызга йогынты ясамый. Бигрәк тә 10 минуттан соң ук. Моңа кемнәр ышанырга мөмкин соң? Мондый кеше йогынтыга тиз бирелә торган кеше була. Чөнки үзенең үзендә һәм үзенең белемендә ышанган кеше мондый хатларга бернинди дә реакция бирми. Менә минем үземә әйтик, бик күп андый хатлар килә. Минем ашуны китергән бер генә нәрсә ул минем вакытымны ала. Мин аны ачып карыйм. Менә шуңа сараф ителгән вакытымны гына жәлим. Ә булай гомумән алганда, ул хатларның аның бернинди дә сиңа йогынтысы юк, һәм син миңа үзең ишеңнән, күңелеңнән ышанасың икән, бу хатлар сиңа бернинди куркыныч янамый. Бу хатларның үзләреннән зыян булмаса да, аларны кабул итеп алгач таратучыларны исә белгечләр җәмгыять өчен бик файдалы кешеләр дип әйтми. Без бит инде кеше буларак, безнең физик, ягъни материаль субстанциябыз бар, һәм безнең рухи субстанциябыз бар. Менә без мәктәптә укыганда яки югары уку йортларында белем алганда без менә шул күбрәк физик субстанцияны өйрәнәбез. Ә безнең рухи ягыбыз, күңелебез, рухыбыз безнең өйрәнелми кала. Бер нинди белемсез генә дип әйтмим, хәтта нодан кешеләр чыгарабыз. Һәм менә бу кешеләр күпмедер вакыт үткәннән соң тирә-юндәге тормышның аның материаль генә түгел, ә бәлки рухи да икән аңлыйлар. Һәм инде бу үзенә күрә бер хорафатлар китереп чыгара. Ягъни алар ниндидер бер билгесез көчтән куркалар. Нәрсә ул? Алар аны төрле чатарга мөмкиннәр. Аллаһ Тәгаләнең җәзасы, яисә анда ниндидер кара көчләр, һәм башкалар, һәм башкалар. Һәм менә шундый хатлар килгәч, аларда бит инде гадәттә азагында язып куелган җибәрмәсәгез, сезнең белән бәхетсезлек була яки нәрсә була, һәм анда хәтта шундый исемлекләр дә булырга мөмкин әйтик, кемдә булса бу хатларны җибәреп зурыңышка ирешкән, яисә кемдә булса мондый хатларны җибәрмичә бәхетсезлеккә тарыган. Менә аларны укыгач бу кешенең инде күңелендә шундый хисләр туа, ягъни ул юк, чыннан да җибәрергә кирәк дип уйлый башлый. Чөнки аның белеме юк, гыйлеме юк. Һәм бу кеше үзен менә шундый коралсыз итеп күзаллый бу очракта. Менә шуңа күрә мин әйтер идем, кешеләр иң беренче физик материаль белем алуын белән генә түгел, ә бәлки үзләренең рухларын, үзләренең менә шул рухи якларын, психологик якларын да өйрәнү белән шөгыльләнсеннәр иде. Вахит хатлары күпләрне борчый. Кемдер моның хәтта махсус эшләнүе, үзләрен мөселман дип санаучы халык вәкилләренә махсус җибәрелүе турында кисәтә. Алай булуы да ихтимал, чөнки үз динен яхшы белгән, ихластан Аллаһка инанган ул кушканнар белән яшәүчеләр хәзерге кулланучы җәмгыятендә артык. Мин Раббыбыз субханаһу ва тааля мин хәрсән һәр нәрсәне гафу итәм ди. Илла мәгәр илла йушрика би илла мәгәр шушы ширк гамәле. Ягъни Раббыбыз субханаһу ва тааляга тиндәш әйбер китерү. Ягъни Раббыбыз Аллаһ сыйфатларын берәр әйбергә кушу. Хәтта менә шушыны җибәрмәсәң, шуны җибәрмәсәң кайгы килә. Ә кайгыны бирүче кем? Аллаһ. Ягъни без шушы исемискә Раббыбыз Алланың сыйфатын бирәбез икән, шул вакытта Аллаһ сакласын, Аллаһ тала шушы хата гынахын хәтта гафу итмәскә дә мөмкин. Әлеге дә баягы интернет челтәреннән алынган мәгълүмат. Динегезне өйрәнегез, югыйсә яшәү рәвешегезне дин дип уйларсыз. Татарстан мөфтие безне үзенең инстаграмындагы битеннән Халиф Гомар радиллаһу анху нәсихәте белән вагазлый. Һәр өлкәнең үзенең белгечләре бар, шулардан сорарга кирәк. Шулар белән киңәшләшергә кирәк. Килдеме сезгә хат? Сан бер кемгә дә җибәрмәгез. Җибәрегез таныш хәзрәтегезгә. Яки остазга бере. Сорагыз, бу нәрсә бу дип. Аңлат әле дип. Ул сезгә аңлатып бирер. Әйе. Бөтен дөньяга таратканнан соң түгел. Мең кешегә җибәргәннән соң түгел. Шуңа күрә бу мәсьәләдә дин мәсьәләсендә бик җитди булырга кирәк. Бу инишек ине җыештырырга, ничек кир юырга, анда куркыныч нәрсә юк. Әйе, ул киңәшләрен тыңларга була. Ә менә дин мәсьәләсендә кешенең бәхете белән, кешенең хәсрәте белән бәйле мәсьәләләрдә бик сак булырга кирәк. Моны беренче белешергә кирәк. Аннары соң хәзрәт әйтсә, белгән кеше әйтсә, дөрес бу дип таратыгыз дип таратырга. Бәхет хатлары бүген генә барлыкка килгән мавыгу түгел. Бу гадәт урта гасырлардан ук килә икән инде. Һәм ул вакытта ук аларның эчтәлеге дини инануга бәйле булган. Чөнки бу хисләр кешенең иң йомшак ягы. Шуңа күрә аларда Коръән аятлары һәм хадисләр кулланылып, мусульманнарга таратыла да инде. Үзләре өстәвенә хаталы,
әмма қорқытулар білен. Бізге исаларыны тәңқит көзлегіннен оқырға, һәм қабат бір кімге дә юлламыйша, бәхет шылбырын үзәргә кирәк. Ләббәйк Аллаһумма ләббәйк, ләббәйк лә шәрикә ләк ләббәйк, иннәл хәмдә вә ниғмәтә ләк вәл мулк лә шәрикә ләк. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. جليل حضرات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حضرات بلا بس زالقنا خوشدان قايت تغزبو غمالغزنا الله خرابو بس قبول يتسن. يا الله رضا بسن آمين. Әмә қойттығыз да қамышқа тұтындығыз, қазірет. Мұнә дүниенің зәрәтінде, әр ойының екінші дүшәмбісінде қазылар отырышы ұзай кән, ол бүгін нешік ұзды, ненде мәсәлелерін қал еттігіз? Біздің бетінде ең жанға деген әйбір талақ, ғайрылулар бек көп, сыраулар бек көп. Біз енді аның қысқаша негізіне мәсін үшіләген ек. Мен телефон шалтыраса, талақ болмаса не дейді бала менде. Міне Калининградтан Владивостокқа қарай бүтін кішіде менің номер бар. Әм тағы бір ай бір бөтен нәзәрәтлерде қазият жоқ шын еткен. Уфадан да шалтыраталар, Самарадан да шалтыраталар, Ульяновскийдан да шалтыраталар. Біз айтабыз, біз мына шу шайбаларға тиеш деп аңлатабыз. Біздің бетінде алар біздің нәзәрәтке кірмегеш, біздің берген фәтуа сізге тура келмейді. Бір Башқұртстан қызы менде Татарстан не аламалайса дейді. Временне болса да гражданство ала, менің мәселемді қарай тегіз дейді. Біздің әр ол жақсы мейман ма, міне қазыларымыз да тырыша шілеп келе. Хазрат, сіз білесіз ме екен, міне сіз хожда уақытта Татарстанда, бигерек те Қазанда мектеплерде татар тілін оқытырға ма, жоқ ма деген бәхәсләр қойырды. Алар хазірде дәвам итә. Ә сіздің бұл сұрауға түгел жауабыңыз бар ма? Мен тағайын жауап бар енді, мен өзім татар мәктәбінде оқыдым, татарша оқыдым, бүтін фәннәріні. Әлі біздің ауылда бүгінде бүтін физикалар, химиялар бүтінісі татар тілінде оқытыла. Біз де шонда оқыдық, сонан бары бен институтқа кірдік, кім көргенім жоқ өзімні. Балаларыңыздың ничек тәрбиеледіңіз қазірет? Балаларда татарша сөйлеше, келіндер де татарша сөйлеше. Алтын оқының бешісі татарша сөйлешенін, алтыншысы да тілі татарша сөйлер деймін де, Алла берсе, қой уақыт біз зарланып қоябыз. Хүкіметіне де сөйгәбіз енді, әлбетте мектеплеріне де сөйгәбіз. Міне Балташта татар гимназиясы ашылды біздің. Шоқ дейілдар әлі кенде. Балаларым бір іші жоқ. Әттіен үйлерінің ұзаңы. Біздің нұрма мәктәбі фәнлеріне татарша оқытадыр. Балташта русша оқытатырған мәктәбке ауылдан 40-қа яқын баланы әттиәнилер Балташқа үртіп, Балташ мәктәбінде бұлай да күші көп. Әттиәнилер русша егі бересі бар дейіп, русшаға Балташ мәктәбіне тошыларды. Нұрма мәктәбі фәнлеріне мәжбір болды түгел фәнлеріне русша оқыта башларға. Мында беттігі мәселе біргіне яқлы түгіл. Әлбәтте мәктепті оқытырға керек, білім ана тілінде болса бигерек әйбәт, чөнки кішінің фикірі кең бола. Аннары біздің мына элек бетінде русша үйренерге деп үйреттіләр бізне. Мына біздің буын әтиәнилер, әби бабалар интернациональный бола, бір генә милләт кала деп шул тәрбияне алған. Аның да йогынтысы бардыр инде. Әмма гойла дигән дәүләттә әтиәни баласы бар татарча сөйләшергә тиеш. Безнең мына татар теленең мына шу шәһәмиятен бүген нишектер телевизор күрсәтеп бетерә алмый. Аны нишектер мына рекламаны роликлар шикелле итеп мына барды. Қазақ белән наша, қырғыз белән наша. Мына Хаҗга гына барасың. Анда бит инде төрекләр, өзбекләр бар, сатучылар да алар белән нашып була бит. Без аңлашабыз бит. Жәлел хазрат, әлбәттә шырақшуыбызга сезнең хаш кылуыгыз сәбәпче булган иде бит. Менә сез канагатьме дип түгел, сезнең бәхетегезнең күләме нинди дип сорыйсы килә. Мин хаш сәфәреннән бик канагат, Аллага шөкер. Әлекеге еллар белән караганда бик күпкә җиңел инде ул. Аның авырлыгы бар инде. Менә хәзер көннәр сезгә таба бара. Әмма дә без 93-тә май ахырында июнь башында булдык. Истелек ул дәрәҗәдә түгел әле. Тәрәк бит без җыяу Мәрәфәттә палаткалар хәтта әйберләрне күтәреп күпме барадыр, мине дә күпме барадыр. Палатка яна автобус тоқтый төшәсең, чыгып утырасың. Әйтәм, хәтта мине дә кондиционерлар куелган. Мөздәрифәдә шундый яхшы итеп туалетлар эшләнгән, 93-тә бит туалет бөтенләй юк ие.
күз алдына китергесез. Менә бик күп уңайлыклар бар инде. Менә бу хаҗда зарланырга бөтенләй бернинди урын юк. Беренчедән бик югары дәрәҗәдә уйыштырылган. Икенчедән менә безнең үзе безнең группа 49 кешедән торадыр. Безнең җитәкчебез Марат Мардан шиние. Безнең җитәкчебездә бик әйбәт булды тәҗрибәле. Аннан соң менә шу 49 кешедән бернинди ах дигән тавышта, зарланган тавышта нәрсәдер претензия белдерүдә бер нәрсә ишетмәдем. Аннан бүтәннәр белән менә дә аралаштык. Хәзрәт, шуннан да зарланырга ярыймы? Менә быел хаҗдан кайткан берничә хаҗиның безнең коллегаларыбызга биргән интервьюсында гы фикерен ишеттем. Алар хаҗ авыр булды диләр. Юк, ул зарланырга бернинди урын юк. Минем әзерәк менә хаҗга әзерлиләр бит инде кешене. Бүген хаҗга кешене зиялар, әзерләмиләр. Хәзрәтләргә дә әзерәк үпкән бар оештыручыларга. Һәм кайберсе җыелышларда әйтә, клиент всегда прав дие. Ну бит хаҗи клиент түгел, хаҗи гыйбадәт кылучы. Хаҗның да әлбәттә гыйбадәт булгач авырлыгы бар. Аның бит бөтен сабырлыгы, шушы бөтен савабы бер-беренә ярдәм итүдә һәм авырлыкка сабыр итүдә. Бер бай кеше әүлиягә барган бит, байлыгын бик күп кимесен өчен ишлим дигәч зарлан дигән. Зарлана алмыйм дигәч айса кимен мин инде дигән. Хаҗга да бит инде без Аллаһына рәхмәтен үт итеп савап өчен барабыз. Инде авырлык турында сөйләшә башлагач, хәзрәт, шулай да хаҗның авыр ягының нәрсәдә? Менә кайткач хаҗи исеменә лаек булып яшәргә кирәк. Менә мәсе иң авыр. Син бит инде хаҗ кылган кеше хаҗи исеме бирәләр. Синең үз-үзеңне тотышыңда, яшәү рәвешеңдә хаҗи исеменә лаек син яшәргә тиеш менә кайткач. Анда бөтен кеше дә менә мәсҗидкә чаба мисал өчен, кайткач анда шапкан шикелле шапмый менә. Иң авыры хаҗи исеменә лаек булып монда кайткач яшәү. Әгәр без хаҗи була торып та үзебезне ямсыз тотсак, кеше белән ямсыз мөнәсәбәттә булсак, кайткач синең хаҗның кабуллыгының да мисалы, әгәр кеше бер начарга мәлен калдырса, я булмаса гыйбадәтен арттыра алса, аның кабул хаҗының кабуллыгына мисал дип тора бит инде. Шуңа күрә иң авыры минемчә кайткач хаҗи исеменә лаек булып яшәү. Җавапларыгыз өчен Аллаһның рәхмәте булсын. Менә халыкта шундый сүз бар бит инде. Теге Ислам айдан, Зәмзәм суыннан, сөт ризыгыннан бүләк итсәләр баш тартмаска дигән. Менә шуңа күрә сезгә хаҗдан кичкенә генә бүләге дип Зәмзәм суы кичкенә генә бүләк булса да зур итеп калып итеп алыгыз. Ой, Аллаһ рәхмәте булсын, хәзрәт. Бу бит иң кадерле бүләк. Белүемчә Зәмзәм суын ишенең бит үзенең кагыйдәләре, әдәбе бар. Шулар турында да сөйләгез әле. Әлбәттә, Зәмзәм суы гади су түгел, анда шифа да бар, анда хасиятләре дә бар, аны ишкәндә теләк тә кабул була. Кыйблага каршы басып, өчкә бүлеп, теләкләреңне теләп, Пәйгамбәр сәлем, файдалы гыйлем, сәламәтлек һәм хәерле дәүләт сорарга кушкан. Тагын бер кат рәхмәт, хәзрәт. Тагын бер кат хаҗ гамәлләрегезне Аллаһ Раббыбыз кабул кылсын. Үзегезгә бик зур рәхмәт ихтибарыгыз өчен. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи аҗмаин. Рабб шрах ли садри ва яссир ли амри ва хлул утата мин лисани яфкаху каули. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Кадерле дин кардашларым. Аллаһ Таала бу дөньяны юктан бар кылды. Һәм Аллаһ Таала бу дөньяны барысында, үзе барыткан әйберләрне барысында камил рәвештә бар кылды. Һәм дә шушы бар кылган мәхлуклардан Аллаһ Таала адам баласын аерды. Аллаһ Таала Куръан Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи мин шайтанир раҗим. Каррамаллаһу бани адам." Аллаһ адам баласын хөрмәтләде, аны хөрмәтле итеп бар кылды. Аллаһ Таала әйтә: "Лакад халакнал инсана фи ахсани тақвим." Без кешене бар кылдык иң күркәм рәвештә, иң күркәм хәлдә диде. Һәм Аллаһ субхана ва тааля үзен сыйфатлап әйтә Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм хадисендә: "Инналлаһа тайибун йухиббут тайиба, назифун йухиббун назафа." Аллаһ ул яхшы һәм яхшылыкны ярата. Аллаһ ул пак һәм паклыкны ярата. Аллаһ тааля бөтен табигатьне, күкләрне һәм җирләрне,
һәм хусусан кешене пак итеп, яхшы итеп бар кылды. Һәм дә Расулына җибәргән Куранда, Расулына биргән диндә Аллаһ Тәгалә бөтен гыйбадәтне паклыкка һәм чисталыкка корды. Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва саллям үзенең хадис шәрифендә әйтте: "Кешенең 5 эше ул табигатыннан" диде. Ул мыйыкны кыскарту, ул култык астыннан иннарны алу, ул гаура җиренә иннарны алу, ул сөннәткә утырту һәм дә тырнакларны кисү диде. Шушы шәхси гигиена кагылган, шушы 5 кагыйдәгә хәтле Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва саллям үзенең хадисендә безгә аңлатты. Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва саллям хәтта безгә бәдрәфкә керү әдәбен дә өйрәтте. Хәтта Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва саллям үзенең бер ике кабер янына узган вакытта әйтте: "Бу ике кабер иясе газаплана" диде. Берсесе сүз йөртте, ә икенчесе кеше нәҗистан сакланмады диде. Кеше нәҗистан сакланмады, ягъни безнең телдә әйткәндә бәдрәфкә кымган белән, су белән йөрмәде, пакланмады диде. Һәм дә беләбез, җүнүб хәленә килгәч кешегә гусл кыйну, ягъни баштан алып аякка хәтле авыз борын чайкап гусл кыйну фарыз булып санала. Шулай ук җомга көнендә җомга намазына барганда гусл кыйну сөннәт санала. Ягъни кеше белән аралашып барганда, күп җыйган кеше яна барганда синең тәненнән тәмсез ис килмәсен. Синең тәненнән хуш ис бөркелеп торсын. Син пак, чиста бул. Шушыңа Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва саллям үзе хадисләрендә безнең тән паклыгын игътибар итә. Хәтта карасак, безнең 5 вакыт намазга шарт булып тора. Нәрсә? Тахарат алу. Тахарат алу ул нәрсә? Су белән паклану. Кулыбызны, йөзебезне, авыз борыныбызны һәм дә аякларыбызны су белән пакландыру безгә йөкләтелгән. Бер вакытта Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Кемнең йөрәгендә тузан бөртеге хәтле генә тәкәбберлек бар, ул җәннәтнең исенә исенмәс" диде. Әйттеләр: "Я Расулуллах, безнең арабызда матур киенеп йөрергә яратучы кешеләр бар" диде. Шунысы Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Аллаһ матур һәм матурлыкны сөя. Әмма тәкәбберлек ул хаклыктан баш тарту һәм дә кешеләрдән үзеңне өстен куя" диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям. Ягъни чыннан да Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям матур киенүне чакырды. Шу Аллаһ Тәгалә Куръан Кәримдә әйтә: "Я бани Адам, хузу зинатукум инда кулли мәсҗидин ва кулу вашрабу ва ла тусрифу". Әй Адам баласы, мәсҗидкә кергәндә, һәр мәсҗидкә барганда матур киемнәрегезне алыгыз. Матур кыяфәттә барыгыз, ашагыз, эчегез һәм исраф кылмагыз диде. Һәм дә шулай ук Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям безнең киемнән тыш шулай ук игътибар итте безнең ризыгыбызга. Аллаһ Тәгалә Куръан Кәримдә әйтә: "Ва юхиллу лахум ат-тайибат ва йухаррим алейхим аль-хабаис". Сезгә чиста, пак ризыкларны халал кылды, һәм сезгә пишрак ризыкларны сезгә харам кылды диде. Чыннан да без беләбез, безгә бугаз каны харам кылган, пишрак булган хайван, дуңгыз харам кылган, шулык әшегән сулар ул да булса хәмер безгә харам кылган, пишрак әйбергә безгә харам кылган, әкилесенчә хәтта хайванны, малны шалган вакытта да безгә алар халал кылган. Субханаллаһ мөхтәрәм җәмәгат. Аллаһ Тәгалә безгә урта гасыр вакытта шундый динебезне безгә бирде мөхтәрәм җәмәгат. Һәм дә Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва саллям үзенең бер мубарак хадисендә әйтте: "Миңа ди өмәтемнең изге гамәлләре һәм дә гынах гамәлләре күрсәтелде" диде. Изге гамәлләреннән күрдем юлдан ташны алып ату, камачалыдан әйберне юлдан алып атуны күрдем изгелектән, һәм дә гынахтан күрдем ди юлда тапталмыйча, сөртелмичә калган төкрәк" диде. Ягъни мөхтәрәм җәмәгать, Расулыбыз монда күрсәтте чисталыкка. Син хәтта шүп ташлау түгел, хәтта үзеңнең төкрегеңне син сыпырып куй аягың белән, пишрак булып калмасын. Кеше теләсә кая төкермәгән кеше ул ине шүпне дә теләсә кая ташламый. Ул ине юлны да кымышау, юлны пишратмый, һәм дә юлдан кичкенә ташны алып аткан кеше ул ине юлда кымышау да әйберне алып ата, хәтта бу мөмкиндә без инде машина заманында машинасы куйган вакытта да ул инде дөрес итеп кеше кымышауламый торган урынга билгеләп куя, мөхтәрәм җәмәгать. Ягъни мөхтәрәм җәмәгать, динебез безнең чисталыкка, паклыкка корылган, һәм без мөселманнар аеруча шушы дөньяга чисталыкны, аеруча дөньяга мунчаларны, аеруча дөньяга галәмгә
юуну бүлмәләрен киртүче кешеләр ул без мусульманнар. Һәм дә без инде шу чисталыкны саклап, инде үзебезнең чисталыгыбыз белән бөтен дөньяга исламны тараттык, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм дә Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән шу хадискә тугры булып, үзебезнең янында булган чисталыкны саклап, һәм дә үзебез бак булып, Аллаһка якынайга насип булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.